Хәзерге котлау хатыбыз Исәнмәт авылына юл тота. Исәнмәт авылында туып үскән, әлеге көндә дә туган авылында күпләргә үрнәк булып матур гомер кичерүче, безнең өчен дөньяда иң кадерле булган тормыш иптәшем, әтиебез, Дәү әтиебез Садыйков Зөлфәт Фисхәт улын күркәм бәйрәме, 50 яшьлек юбилее белән чын күңелдән кайнар котлыйбыз. Кадерлебез армия сафларыннан урап кайткач, үзенең тормышын Төкәй Тамак авылы сылуы Лениза Фирдәвис кызы белән башлап җибәрә. Кадерлем белән иңгә-иң терәшеп, шатлык-куанычларны ихлас уртаклашып, 27 ел гомер сукмагыннан бергә атлыйбыз. Мәхәббәт җимешләребезгә, бер кызыбызга, бер улыбызга гомер биреп, икесен дә җил-яңгыр тидерми яратып, сөеп, эш серләренә өйрәтеп үстердек. Кызыбыз Алсу Башкорт аграр университетын тәмамлап, гаилә корып, тормыш иптәше Алмаз белән бер кыз тәрбиялиләр. Бүген, кадерлем, иң бәхетле дәү әти дә. Улыбыз Динар Уфаның нефть колледжында белем ала, спорт белән мавыга. Безнең кадерле кешебез изге һөнәр иясе, балта остасы булып, авылдашларына таудай йорт салышып йөрсә, бүгенге көндә күңелеңә тынгылык бирмәгән хыялын гамәлгә ашырып, евротәрзәләр эшләп, халыкка хезмәт күрсәтә. Көчле рухлы, Кешелекле, юмарт, ярдәмчел тормыш иптәшемне, әтиебезне, дәү әтиебезне ихлас күңелдән шатлыклы бәйрәме, туган көне белән котлыйбыз. Син, җир йөзендә безнең иң кадерле, иң сөекле, иң газиз кешебез. Тормыш сынауларын горур үтеп, бүген безгә зур терәк, яхшы киңәшче булып, йортыбызның зур бәхете, таянычы булып яшисең. Алдагы көннәрдә дә туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын. Киләчәктә язмыш пар канатыбызны аермасын. Озак еллар бәхет-шатлыкта, ныклы тазалыкта, Озын гомер, ак бәхетләр белән мул тормышта гомер итәргә язсын. Котлы булсын туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Кояшныкы кебек булсын гомерең, күзләреңдә нурлар сүнмәсен, бүгенгедәй шат елмайган йөзең, кайгы чаткылары күрмәсен. Бүгенге көн беркайчан да онытылмый торган көн. Әй, сөеклем, бердәнберем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул, шуңа синең туган көнең, иң-иң изге көн бит ул. Син булмасаң, сөеклем дип мин кемгә дәшәр идем, мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем чиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул, шуңа синең туган көнең, иң изге көн бит ул. Туган көнең бер бизәге, мәхәббәтле елларның. Ярый әле син тугансың, ярый әле мин бармын. Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы тормыш иптәшең Лениза, Кызың Алсу, киявең Алмаз, улың Динар, оныгың Арина. Хөрмәтле юбилярыбыз, без дә якыннарыгызның мәхәббәт белән сугарылган җылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, гаиләгез белән алдагы көннәрдә дә бәхет-шатлык нурларына коенып, саулык-сәламәтлектә, мул, бәрәкәтле тормышта гомер итүегезне теләп калабыз. Якыннарыгызның җыр бүләген кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын! Син яшә. чакта, Без яшь чакта, ул чакта. Ярый әле калмаганбыз без ятка. Бары да булды язмышта, Яшибез җитеш тормышта. Син минем хакка түзгәнгә, Син минем хакка. Күлләвектән күлләр җыела. Тамчылардан диңгез коела. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп өелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткәем син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп өелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткәем син. Яшьлекләр бар, бар үткәннәр араларда, Үзәкләрне өзеп тора балаларда. Саклап калдык сөюне дә, тапламадык. Юл куймадык күңелләрне караларга. Күлләвектән күлләр җыела. Тамчылардан диңгез коела. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп өелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткәем син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп өелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткәем син. Миңа бүген бик кадерле гомеремнең һәрбер көне, һәрбер төн, һәрбер таңы. Кайтып булса үткәннәргә, үтәр идем мин кабаттан шул гомерне бары синең белән тагы. Күлләвектән күлләр җыела, Тамчылардан диңгез коела. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп өелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткәем син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп өелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткәем син. Бөртекләп җыелган дөньям, бөртекләп өелгән шатлык, бөртекләп җыелган бәхеткәем син.